Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Соңгы елларда Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестры яңа сулыш белән матур концертлар тәкъдим итә башлады. Мәшһүр композиторыбыз Салих Сәйдәшев төзегән оркестр бүген ни хәлдә? Нинди яңалыклары бар? Хәзер белербез. Чөнки бездә бүген кунакта оркестрның музыкантлары, Татарстанның ат казанган артистлары Рөстәм Сираев, Динә Закирова һәм оркестрның инспекторы Рамил Кадыров. Менә шулай күңелле генә башланып китте безнең туры эфирыбыз. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз, хуш килдегез. Рәхмәт. Исәнмесез, Гөлүсә, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сәламыбызны Казанның үзәгеннән, Камал театрыннан алып килдек. Бик зур рәхмәт, чыннан да сезне күрергә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп үткәнемчә, тапшырубыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунакларыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Хөрмәтле кунакларыбыз, башта әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Ул инде оркестрның тарихы турында булыр. Игътибар экранга. Камал театры оркестрының 55 еллык тарихы бар. Мәшһүр композитор Салих Сәйдәшев 1922 елда театрда оркестр оештыра. Үзе дә шунда эшли, иҗат итә. Әмма ширек гасыр үткәч оркестрны таркаталар. 1969 елда ул кабат барлыкка килә. Һәм ярты гасыр вакыт эчендә театрда 50дән артык музыкаль спектакль куела. Оркестр өчен 50 ел гомерен биргән шәхес Татарстанның халык артисты Фуат Әбүбәкәров. Бүген исә театр оркестрын Данияр Соколов җитәкли. Студиябезнең бүгенге кунаклары Татарстанның атказанган артисты скрипкачы Динә Закирова, шулай ук Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Сираев һәм оркестрның инспекторы Рамил Кадыров. Шушы иҗатчылар белән музыка сәнгате хакында сөйләшербез. Чыннан да менә оркестрга Данияр Соколов килгәч, ул инде ничектер яңа сулыш алды кебек, шулай бит аның юнәлеше дә бераз үзгәрде кебек. Менә Рөстәм әфәнде, сезгә килгәндә, сез бит инде театр оркестрында бик күп еллар буе хезмәт куйган кеше, шулай бит. Ялгышмасам, 1993 елда килгән булгансыз. Шулай бит? Менә ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә оркестр нинди ул? Бүгенге көндә оркестр зурайып, моторланып, бик күп концертлар бирә, матур концертлар, олы концертлар. Кеше килә, кеше ярата. Музыкантлар саны артты, шулай бит? Безнең оркестрыбыз, минемчә, бүгенге көндә креатив, заманча, һәм инде шул ук вакытта классикага да юнәлгән юнәлешләре бар, һәм инде көчле. Шуны әйтеп үтәсем килә, безнең оркестрлар республикада әз, чөнки без классиканы да, эстраданы да, халык көйләрен дә бер дәрәҗәдә башкарабыз. Һәм инде музыкантларыбыз да берсеннән-берсе яхшы дәрәҗәле музыкантлар җыелган безнең оркестрыбызга, һәм инде бу горурлык. Камал театры өчен оркестрның көчәюе ул бик зур көч бирә. Ул шул ук спектакльләрне иллюстрациялаганда, шул ук менә без хәзер БКЗ сәхнәләренә чыктык әлеге оркестр белән. Бу дөресен генә әйткәндә зур дәрәҗә һәм хезмәтнең күрсәткече. Чыннан да зур, матур нәтиҗә, шулай бит. Менә бүгенге көндә оркестрда ничә кеше бар? Әле бездә 30 кеше музыкант үстек. Дөресен әйткәндә, менә бу сорауга килгәндә, хәзерге оркестр, мин, конечно, яшәрәк, әзрәк эшлим минем дусларга караганда, 3нче ел булды буга инде. Ләкин бу 3 ел эчендә менә бу оркестр миңа зур агач менә күзгә килә. Күп ботаклар, яфраклар белән шуны хәтле менә үсә, Алла бирсә алтыда тагын уңышлар. Безнең оркестрыбыз моңарчы да
кішкене генә булса да, безнең вазифабыз шул спектакльләрне иллюстрацияларга иде. Ә хәзер инде башка дәрәҗәгә күчеп, инде зур сәхнәләрдә дә сәхнә тоту мөмкинчелеге бар, шуны әйтәсем килә. Хәзер менә чыннан да айрым-айрым матур концертлар куя башладыгыз. Шулай бит. Менә уен коралларыгызга да тукталып үтик әле. Динәнең скрипкасы белән без инде таныш, Республикада таныш түгел кеше әздер. Бу минем уен коралым скрипка. Без скрипкачылар, безнең оркестрда бик күбәүбез төркем белән. Беренче скрипка, икенче скрипка, виолончелләр, альтлар. Безнең арада студентлар да эшли шул ук вакытта менә безнең Татьяна исемле, Татьяна Чинцова, ул инде күп еллар, 30 елдан артык эшләүче тәҗрибәле скрипкачы. Һәм без бер-беребез белән тәҗрибәләребезне уртаклашып, менә шулай киңәшләшеп эшлибез. Яшьләр инде менә тонуста тотырга ярдәм итәдер, шулай бит бер-беребезне. Алар безгә үрелгән кебек, без яшьләрдән ниндидер яшьләргә шулай ук карыйбыз. Алар бездән өйрәнеп, біз алардан өйрәнеп, шулай уртак эш нәтиҗәсе бу безнең, барыбызның. Менә Рөстәм абый, сезнең уен коралыгызга да тукталып үтик әле. Бу кларнет, шулай бит? Кларнет дип атала, ул тынлы, өреп уйнаган. Агачтан эшләнә инде, ул махсус агач, ул бездә үсмәй, шитләрдә генә. Менә уже 40 еллаптыр, 45. Бу сезнең тугры дустыгыз, шулай бит? Минем дустым да. Безнең оркестрда 2 кларнетчы бар. Рөстәм безнең оркестрыбызның ветераны дисәм дә дөрес булыр. Һәм инде Любовь Майкова, ул шулай ук кларнетта югары дәрәҗәдә уйнаучы музыкант. Һәм инде алар безнең оркестрга аерым бер колорит биреп торучы уен кораллары. Менә Рамилгә аерымда тукталып үтәсе килә, чөнки тапшыру башында мин инде аны оркестр инспекторы дип әйттем. Бит миңа калса, безне карап утыручы тамашачылар да нәрсәсен бу дип уйлап куйганнардыр. Бу профессиянең названиесе шундый сәерәк булганга, миңа бик иш бу сорауны сорыйлар, и һәрвакыт мине әзрәк тупикка куя бу сорау, чөнки бер-ике сүз белән ничек мин аңлатырга даже белмим дә инде, ләкин башка сүзгә күчерсәң, может быть, управляющий дип әйтсәң дә була. Директор оркестр, может быть, инде, то есть ниндидер сораулар, проблемалар. Күп эшләр эшләй. Барлыкка килсә, миңа мөрәҗәгать итәләр инде, то есть мин кыска вакытта бик җаваплы вазифа димәк, шулай бит? Рамилга ярдәм бирсен Аллаһ Тәгалә, чөнки чыннан да нәрсә булса да без Рамилга шундук шалтыратып, проблема тусамы, шунда барырга кирәк булсамы, сораулар, репетиция ничә башлана, аның менә бар нәрсә аның башында, аның кулында. Рамил безнең оркестрыбызның ниндидер йөрәге сыман. Шундый мөлаем, сөйкемле йөрәге бар безнең оркестрның. Рамил менә уен коралыгызга да тукталып үтик әле. Әйе, менә безнең стальдә әле как раз 2 представитель духовой школы, инструментларның, если бу менә деревянный духовой булса инде, менә медный духовой. Беренче вакыт 17-нче гасырда бу оркестрга керә, валторн дигән инструмент. Аның әтисе дисәң, охотничий рог була. Ауга чыккан вакытта аны использовали. Вот, бер-ике кызык факт, менә бу трубкаларны аерсаң, 3,5 метр чыга озынлыгы аның. И гобой кебек һәм валторна книга рекордов Гиннесста алар, как иң авыр уен кораллары дип керелгән. Менә бит ничек кызыклы. Менә бүгенге көндә оркестр нинди максатлар белән яши? Менә Динә инде берникадәр әйтеп үтте, чыннан да инде элегрәк театр оркестрының төп максаты ул бит инде музыкаль бизәлеш өчен җавап бирү иде, шулай бит. Хәзер инде аның максатлары киңәйде. Безнең оркестр максатчан һәм инде бик кызыклы эш башкарабыз без. Ул да булса архив ноталарын барлыйбыз. Менә күптән түгел генә бик матур программалар узды безнең быел гына булса да, музыка һәм театр дигән программалар циклы. Безнең театрның музейында, архивында булган ноталарны барлап, аларны менә нинди композиторлар, Салих Сайдашев, Виноградов, Ключеревлар нинди дәрәҗәдә эшләгәннәр, без шуны сәхнәләштереп, инде тамашачыбызга тәкъдим итәбез. Бу зур эш. Бу эшне бер генә кеше башкармый, без бөтен командабыз белән моның белән янып, шушы эшне башкарып, менә тамашачыларга әзер продукт
Демәк, менә сезнең концертларыгызга килеп, әле моңа кадәр ишетелмәгән көйләрен дә ишетергә мөмкин. Моңа кадәр ишетелеп, хәзер ишетелмәгән көйләрне менә шул безнең вазифа, төп максат. Һәм инде шуны әйтеп үтәсем килә, безнең Аллаһка шөкер, менә соңгы арада үз тамашачыбыз да барлыкка килде. Чөнки менә концертларга килгән тамашачыларны барыбер ничектәк булса күзәтәсең бит, таныш йөзләр күренә башлый. Димәк, без аларга ошыйбыз, димәк, алар яратып йөриләр, билетлар алалар. Һәм инде форсаттан файдаланып, барыгызны да безнең концертларга чакырып калабыз. Тик шулай да менә әйтеп үтәргә кирәктер, менә мондай җитди музыканы бөтен кеше дә аңлап бетерми, шулай бит. Менә халыкны тагын ничек тәрбияләп була? Сезнең фикерләрегез? Менә калса, ул бер баладан килер, яшь балачактан уже өйрәтергә төрле творческий яклардан. Бу яктан безнең җитәкчеләребез бик яхшы адым ясадылар, ул да булса Пушкин картасы. Безнең концертларга билетны Пушкин картасы белән дә алып була дип беләм. Һәм инде балалар белән килсәгез, балаларны кешедән бирле тәрбияләсәләр, әти-әниләр, музыкага мәхәббәт уятсалар, бик яхшы булыр иде. Һәм безнең концертлар бу өлкәдә ярдәмгә килергә бик теләп ярдәмгә киләбез безнең оркестрга килегез. Музыкаль программада да бәясе килә, безнең ул төрле яшьтәшләргә безнең бар. Төрле аудитория өчен шулай бит, то есть кем килсә дә үзенә ниндидер йөрәгенә якын булган әйбер табар дип уйлыйм. Һәм аннан соң миңа калса мульт концертны аерып әйтергә кирәктер, шулай бит. Безнең иң яраткан программа дип әйтсәк тә була. Чөнки без ул программа белән үзебез тәрбияләнеп үскән мульт сериаллардан, мульт фильмнардан алынган музыкаларны яңгыратабыз. Ул безнең кеше залда да була. Нәрсен без республика буйлап йөрибез. Әлеге программаны да алып чыгарбыз дигән өметтәбез. Һәм мульт концерт бөтен кешенең йөрәгенә хуш килә. Һәм аннан әле елмаймый чыккан кеше күргәнем юк. Аннан соң бит әле сез чыннан да менә мәйданны да киңәйтәсез, шулай бит, ачык һавада да, әйтик, Шәрык клубының ишек алдында да үзегезнең концертларыгызны күрсәттегез. Фестивальләр кебек форматта да оештырабыз урамда. Сер итеп кенә әйтим, безнең киләчәктә планнарыбыз да бар, инде бәлки Камал театр оркестрының фестивале да барлыкка килер. Инде мәгълүмат турында карап барыгыз, Камал театры сайтында, социаль шелтәрләрдә бар ул, бәлки якын киләчәктә менә шундый фестиваль буларак та яңгырар, Камал театр оркестры исемле фестиваль астында булыр. Менә бит, Алла бирсә, шулай бит. Аннан соң тагын шундый сорау да биреп үтим әле. Менә соңгы вакытта сез чыннан да бит инде Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залына тартыла башладыгыз. Бу нәрсәдән килә икән? Бу Салих Сәйдәшевкә якынаюмы? Ул Салих Сәйдәшев залы, ул Казанда ниндидер үз урын ала, особенный урын. Особенно тамашачысы бар. Әлбәттә. И классик музыкантлар өчен дә ул йөрәгендә түрдә тора ул зал, чөнки инде күптәннән шулай булды, что этот зал, он очень близок для классики. Да, конечно. Он занимает очень важное место. Аннан соң анда музыканың яңгырашы башкадыр. Яңгырашы да башка. Һәм без әлеге залга, әлеге сәхнәгә бик җитди программаларыбызны алып чыгабыз. Ул да булса, без классик композиторларның катлаулы әсәрләрен башкарабыз. Мәсәлән, әлеге көндә, менә мин үзем бүген съемкага килер алдыннан Бетховенның 3нче симфониясының соңгы бүлеген өйрәнеп утыра идем. Чөнки без шушы программага, менә яңа программага Бетховенның иң авыр әсәрләреннән берсе 3нче героик симфониясын өйрәнәбез. Һәм инде бу әсәр өчен БКЗ сәхнәсеннән дә ятышлырак, яхшырак сәхнә юктыр дип уйлыйм. Һәм инде безнең җитәкчеләр дә шундый карарга килеп, инде Камал театры сәхнәсе белән генә чикләнмичә, БКЗ сәхнәсен яуларга карар кылып, без менә БКЗ сәхнәсен инде ничә тапкыр яуладык. Менә Динә яңа программа дип әйтеп үтте. Чыннан да инде яңа премьера көтелә, шулай бит. Безнең бу хакта сюжетыбыз да бар. Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. Соңгы арада Камал театр оркестры тарафынан сәхнәләштерелүче концертлар байтак. Көнчыгыш белән көнбатыш арасында театр, музыка, яхин, якты өмет җыры, булар барысы да оркестрның иҗат җимешләре. Оркестр театра Камала продолжает свою серию концертов «Музыка и драма». 3-й год этим проектом мы занимаемся. Мы восстанавливаем архив, музыкальный архив театра, восстанавливаем партитуру, которая у нас есть с начала основания театра. 22 марта на концерте мы решили представить
партитуры композитора Василия Виноградова. Очень вовремя, потому что, собственно говоря, ему в этом году исполнилось 150 лет со дня рождения. Театрның оркестры корамагында Виноградовның партитуралары бихисап. Мәгълүм булганча, композитор шактый спектакльләрнең музыкаль бизәлеше өчен җавап биргән. Татар халык җырларын эшкәрткән. Мы эти партитуры восстановили. Мы будем играть его музыку из нескольких наших спектаклей, которые шли 100 лет назад. Эту музыку никто не слышал. Ну, правда, это без красного словца 100 лет, если даже не больше. Поэтому мы считаем это очень важной историей для молодежи, для молодых людей, чтобы знали свои корни, свою историю, как развивалась татарская музыка, потому что это один из основоположников татарской музыкальной культуры, один из основоположников татарского театра в том числе. Камал театры оркестрының музыка һәм драма дип исемләнгән яңа концерт программа премьерасы була. Рәхим итегез, дуслар. Менә булай итеп чакыргач, инде чыннан да барырга кирәк шулай бит. Менә Василий Виноградов багышланган матур концерт көтелә димәк шулай бит. Менә әлеге шәхеснең иҗаты сезнең өчен кайсы ягы белән кадерле? Менә һәрберегез өчен. Василий Виноградов был один из основоположников десенде была. Әйе. Шуның белән дә аның фигурасы зур, әлбәттә. Театрга килгәндә дә татар сәнгатенә, музыкасына, классический музыкага килгәндә тоже минем фикер буенча. Да, бизәлешләр матур итеп, спектакльләр бизәлгән. Музыкада язылган спектакльгә. Фольклорны йыйган күп итеп. Аның да жыйынтыгы бар шикелле народный халыкта, татар халкының. Василий Иванович рус милләтеннән булуга карамастан татар композиторы буларак танылган дип күңелемә якын ул минем һәм инде шулай Рөстәм әйтмешли халык иҗатына мәхәббәтле булган һәм аның әсәрләрен уйнарга җайлы, дөресен әйткәндә. Менә ничектер ул үзе скрипкачы буларак, скрипкалар өчен менә партиялар уйныйбыз бит, музыкант буларак, аның әсәрләрен уйнарга җайлы да, күңелгә дә якын. Мин Василий Виноградовны Александр Ключерев белән чагыштырыр идем. Һәм инде Василий Виноградовның шәхесе онытылып бару безнең өчен бик зур кызганыч хәл һәм без шуны менә максат итеп куеп Василий Виноградовның да исемен яңгыратасыбыз килде аның юбилей елында. Һәм әлеге программаны шәхсән Василий Виноградовка багышладык. Әмма ләкин әлеге программада Виноградовның гына әсәрләре яңгырамаячак. Мин әйтеп үткән Александр Ключерев шулай урыс милләтеннән булуга карамастан, ул менә татар көйләренә мәхәббәтле булган кеше. Аның белән бер рәттән Михаил Плетнев дигән безнең замандашыбызның әсәре яңгыраячак. Күп кеше гаҗәпләнер инде. Әйе, менә ни өчен аларны әлеге программага кертегез? Чөнки Михаил Плетнев белгәнегезчә Казан кешесе, Казанда туып үскән. Һәм без Михаил Плетневның татар рапсодиясын уйнаячакбыз, баян өчен язылган. Безнең белән бергә безнең дустыбыз Сәйдәш Фахразиев әлеге соло партиясын алып барачак. Плетнев һәм баян, Плетнев бит ул пианист дип буларак танылган дирижер. Аның әтисе баянчы булган икән. Әтисенә багышланган әсәрне без менә шулай сәхнәгә зурлап күтәрәчәкбез. Һәм инде мин әйтеп үткән Бетховенның 3-нче симфониясе, Героик симфония яңгыраячак. Ни өчен Бетховен? Чөнки Василий Виноградов Бетховенны ярата торган булган һәм ул иллюстрациялар эшләгән спектакльдә бик күп Бетховенның әсәрләре яңгыраган һәм без бу Бетховенның симфониясын Василий Виноградовның истәлегенә менә аңа бүләк итеп башкарабыз дип дисәң дә дөрес булыр. Демәк, шуннан да инде бик матур концерт көтә шулай безнең тамашачыларыбызны. Чын күңелдән чакырып калабыз, чөнки бу шуннан да бу концертны нишләп әйтмәдегез, күрми калмадык дип әйтмәсеннәр өчен менә шушы форсат, шушы майданда без сезне, хөрмәтле тамашачылар, бик зурлап чакырабыз, заргып көтәбез, очрашырга насыйп булсын. Менә тагын шундый сорауда биреп үтим әле. Менә гадәттә концертлар вакытында булсынмы, репетицияләр вакытында булсынмы, музыкантларның йөзләре һәрвакыт җитди.
Әмне біз бүгін тапшырда шынды елмайы, мотор итеп аралашып отырабыз. Бу инде дирижерның талабымы, әллә инде менә әсәрләрне бик катлаулы дип әйтеп үттегез. Шуңа бәйлеме бу? Жетті деп жетті гел жылмай отырып қана болмай бітін жетті әсерлер башқарғанда әсеріне де қарап әмма ләкин бұл жеттілік бір қашанда усаллық түгел бұл бары тек партияларға кіріп кетіп игътибарны юнәлтеш бит біз тырышабыз көңіллі әсерлерде жылмайып та отырабыз біздің дирижерыбыз ул яқтан бик қызыклы шәхес сіз аны арт жағын гына көресіз біз ол жағын көребіз ул аның эмоциялары әйтеп бітергісіз мимикасы ул бізге менә бар коллегаларыбызға сәлемімізді жолдайбыз, шулай Даниярға сәлемнәребезне жолдайбыз. Һәм инде без бүтенебездә башкарган эш бик җитди, катлаулы, әмма ләкин шул ук очракта күңелле. Шуннан да шулай. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде шуның белән тапшырубыз ахырына да якынлашты. Без инде алга таба да сезгә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Менә шушындый зәвыклы, матур музыканы тыңлаучы тамашачылар күбрәк булсын иде. Шуннан да инде театр оркестры төрле матур үзенчәлекле темаларга үзенең концертлар оештыруы белән безне сөендерә. Алга таба да менә мондый традициягыз дәвам итсен. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Исән сау булыгыз. Концертларыбызга рәхим итегез. Сау булашабыз. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылары, бүгенге шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.